тұрғызу или түзеклендіру екі түрге бөлінеді. Бірсанын физиологик түзеклендіру, екінші репаратив түзеклендіру. Физиологик түзеклендіруні сіз білесіз, ол әрбір хайуанларға да, хатта кішіге де бола тұрғандай бір. Mesela bizden şeşler alğandan sonra biləsiz şeşler elbette tüzüklendirir. Ondan sonra tiri, anda tiri kuzenekleri gün sayın gideğin arasında aşkazanda bizden şeklekler, anda kuzenekler büyük noktis tüzüklendirirler. İkinci tür tüzüklendirir, o reparatif gibi atalar. Reparatif tüzüklendirir, o ana регенерация, как раз атыларын. Нәрсе атылау репаратив. Мәсәлән, бірау хайваннар үзләрен, ағзаларын юғалтсалар, аларға һөҗүм итсәләр, бір зарлансалар, алар бу ағзаларын ташлыйлар да, үзелеп калса, нәрсен кире шуны үстерә алалар. Умыртқасызлар арасында түзеклендірушілер әлбәттә умыртқалар арасында қарағанда көбірек. Мәктәптә биология дәресләреннән бәлки сіз монда күрсәтелгән хайваннарны таныйсыздар. Беренче рәсемдә бу безнең гидра, икенчесе диңгез йолдызы, бусы суалчан, җир суалчаны, бездә аны сүләү диләр инде. Бусы әкәм-төкәм, бусы кыртай, багаму, бусы диңгез кыяры дип атала торган хайван, бусы планария, шулай ук суалчан булып тора, и бусы кысла. Әлбәттә, бұларны алсақ, бұл хайвандарда умыртқасызлар. Бұлар арасында түзеклендіру көбірек, но әлбәттә, бұлар бүтінісі бір дәрәжәдә үзләренең тәннәрен түзеклендіре алмый. Кайберләре бұларның бір күзәнәктән дә үзләрен кире түзеклендіре алалар, кайберләре югалткан әгъзаларына кире үстерә алалар. Икенче Умыртқалар арасында әлбәттә түзеклендірушілер репаратив түзеклендірушілер әзірәк. Бұл құйрыклы амфибиялар, жер-су хайваннары, құйрықсыз жер-су хайваннары, бақалар арасында и кәлтелер арасында бар. Бұл репаратив түзеклендіру. Гидраны алсақ, мына бұл гидра бойынша нәрсе эшләргә була. Гидраны берничә өлешкә бүлсәм, һәрбер өлеше үзенә җитмәгән өлешләрне кире үстерә ала. Аның аяк асты ағзасы башкаларны үстерә, уртадан киселгән аягын һәм үзенең һөҗүм итә торган бұл деп әйтик, шуларны үстерә ала. Бусы инде башка урыннар. И менә бер хайванны эшкә бүлсәк, аны эшкә генә түгел, тагын күбрәккә дә бүлергә ярый. Һәрберсе үзе аерым итеп кире төзекләндерә. Гидра үзенең тәнен тулысынча күзәнәкләргә бүлеп бетерсәм, ул күзәнәкләрдән кире үзенең тәнен җыя ала торган хайван булып тора. Гидрадан башка мондый булай итеп үзенең тәнен кире губкаларына җыя ала. Башка хайваннарга бу хас түгел. Яссы суалчаннар арасында керфекле суалчаннар дигән группа бар, төркем бар. Бу төркемдә планариялар. Мына шушындай кызык хайван, анда ике колакка шатланады, мына күзләре, башы һәм тәне. Аның авызы кул башында түгел, менә монда уртада. Авызы шунда аскы ягында.
Бұл бик нык қызықлы хайван. Мұны биологлар бик ярата. Генетиклар әлбәттә күп эшлиләр бұл хайван белән. Ул үзе аның 1 сантиметрдан да тәне олорак түгел, бәләкәй генә. Шундый суалчан икенче күрсәтсез. Нәрсәләр эшлиләр бұл хайваннар белән? Моны төрле дәрәҗәдә бүлгәләп була. Моны 2-гә, 3-гә, 4-гә, кайбер төрләрне 10-шарга бүлеп була. И һәрберсенә гидра шикелле үзен кире үстерә ала. Баш ягы үзен койрык ягын үстерә, җитмәгән. Уртадагы ягы койрыгын һәм башын үстерә, и койрыгы үзенә кире баш үстерә. Хәтта бу хайванны урталай бүлеп була. Баш ягыннан урталай бүлсәм, шунда тулысынча кисеп бетермичә, мондый суалчан үзенә 2 баш кире үстерә. Бер ягында менә күзен кире чыгара, и менә болай итеп үсә. Бу суалчанны шушылай иттереп, бер артлы кискәләп, 7 шушындый баш үстереп булаган, менә аждаһа шикелле шулай. 7дән дә артыграк иттереп кисеп булмый, чөнки аннан уже башын үстерми. Уже көче җитми дип уйлыйм. И кискәннән соң койрык ягы аерыла да, и шулай ук үзенә кире баш үстерә. Ничә чисәс. Әйткәнемчә, моны фәнни эшчеләр бик нык ярата бу хайванны, и монда төрле экспериментлар үткәрә. Шуны әйтергә кирәк, бу суалчанны бүлгәндә, аның урта өлешеннән бүленгән тукымасы кире үзен үстерә алмый. Аны кискәндә, аның бер янындагы тукымасы кирәк. Шушы якта булган. И монда кисмәгәндә күренә, шушы яклары булган җирдән алар үзләрен кире үстерә алалар. Уртасыннан җумры иттермәгәндә или чокмаклы иттерме киссәм, ул үзен кире аннан үстерә алмый. Аңа пластема дигән 2 өске һәм асты ягында янның кырыенда торган урыны кирәк. Шуннан гына үзен кире күзәнәкләрен үстереп, кире тулысынча тулы хайванга үстерә ала. Андагы экспериментларда планарияны радиоактив нурлар тәэсире белән, анда 1000 рентген примерно нурлар белән тәэсирдән соң карыйлар, яши аламы ул, яши алмыймы. Әлбәттә, бу планария әкренләп үлеп бара. Аны тикшерәләр, аның күзәнәкләре әкренләп үлә. Менә шундый планарияга нәрсә эшлиләр? Шушы планарияга тоталар да, икенче шушы уктыр планарияның күзәнәкләрен алып, моңа утырталар, бер күзәнәк. И инде бер атнадан соң диярлек бу планария тулысынча кире үсә, и моны тикшергәндә, бу уже наш күзәнәкләре тулы олы хайванга үсеп чыга. Әйтүемчә, бу планария үзе үлә, геннары монда гел калмый, анда күзәнәкләр кире үзләрен шушы планарияның фундаментында кире нигезендә үзләрен кире шулай тулысынча бер хайванга әверделәр. Менә икенче тагын бер эксперимент. Монда инде карыйлар, бу планарияларда аларның төрле ингибиторлар кулланып, ничек аларның күзләре үсә. Аларның гадәти 2 күз булырга тиеш, монда аларны 3 күз үстерәләр.
и карыйлар. Мында тагын да күбрәк карыйлар ничек бу эшли икән. Әлбәттә, планарийда төрле тагын икенче төрле экспериментлар ясап була. Мында алалар бер планарийның урта өлешен и шуны карыйлар. Шуны әйтергә кирәк. Планарийны кискәндә, менә бу ягында һәр вакыт аның башы үсә, бу ягында аның һәр вакыт койрыгы үсә. Башкача була алмый. Бу ягыннан башы үсеп, бу ягыннан койрыгы үсә бер вакытта. Һәр вакыт бу ягыннан башы үсә, бу ягыннан койрыгы үсә. Ләкин шундай экспериментлар ясыйлар, планарийның шушылай койрык үстерү ничек барлыкка килү икәнен тикшерер өчен. Төрле ингибиторлар кулланып, шушы өлешеннән баш урынына койрык үстерәләр. Аннан соң бар шушы киселгән өлештән ике яклап та менә бу ягы баш өлеше булсын дигән, ике яклап та аңа баш үстерәләр. Менә монда инде икенче тагын бер эксперимент, анда бер өлештән аңа 4 баш үстерәләр. Шулай 4 башлы була. Монда 2 шәп күзле, монда 1 шәп күзле. Кайбер хайванны шулай үстерәләр, 2 башлы, монда 2 койрыклы булыр һәм 2 чәк. Бөҗралы суалчылар. Сез беләсез инде мәктәп биологиясыннан суалчанны 2гә бүлсәм, аның һәрберсе үзен үстерә. Шуны әйтергә кирәк, баш ягында аның койрыгын әйбәтрәк үстерә. Кайбер чыгышларда язалар, бөҗралы суалчаннар баш ягыннан гына үзләрен кире төзәкләндерә алалар. Мондай рәсем дөрес булмый инде. Аның баш ягы һәм койрык ягы бар суалчаннан, әйме? И әйтәбез килә, менә бу баш ягы үзенә койрыгын үстерә ала диләр. Кайбер чыгышларда, кайберсендә әйтәләр, ике ягы үзен үстерәләр. Койрык ягы баш ягын төзәкләндерә, баш ягы койрык ягын төзәкләндерә. Ләкин әйтергә кирәк, бөҗралы суалчаннар бөтенесе дә болай үзләренең киселеп атылган әгъзаларын үстерә алмыйлар. Төзәкләндерү аларның бөтенесенә хас түгел. Әйтергә кирәк, сөлекнең кем икәнен беләсезме? Юк. Сөлекләр менә болай кискәләсән үзләрен кире төзәкләндерә алмыйлар. Эволюцион алар бер-берсенә бик нык якын торалар, әйме? Диңгез йолдызы. Диңгез йолдызын ничек кискәләмә, ул үзен кире югалткан әгъзаларын кире кайтара ала. Менә болай кисәсме икән, улы тәне аның югалткан, менә шу кулын кире үстерә ала. Ул киссән инде менә шу йолдызның ул үзенә кире җитмәгән тәнен үстерә. Анда күренә. Кисеп атканнар ул үзенә кире тән үстерә. Иң беренче алар бәләкәй, вак, аннан соң кире үзләренең шушы дәрәҗәсенә кайталар. Бераз вакытта. Монда күренә, моны кискәләнгәннәр, моңа бер балык һөҗүм итәргә мөмкин, үзелгәннән соң и ул үзенә кире яңадан йолдызларын, йолдызчыкларын кире үстерә. Әрҗәлеләр үзләрен тулысынча урталай бүлсәң кире төзекләндерә алмыйлар. Ләкин ничек алар үзләрен төзекләндерә ала? Физиологик яктан. Беренче рәсемгә карап, монда үрмәкүчләр, үрмәкүч башка бөҗәкләргә охшаш, туганда вак булып туа. Вакыты белән ул үсә, үзенең иске тиресен салып, яңа тирестән булырга тиеш. Ләкин аның тиресе сузылмый, ул ничек үзенең тәнен яңарта һәм үсә. Ул иске тиресен салып ата,
янарсына яңарған тәнін тез арада үстіреді. Арқасына ятады, арқа аяғынан карапакс деген жері бар, шуны алып атып, ол ескі терісін салдырады, наждай шул келіш. Бижаклар арасында, айтырға керек, құрманбешлер бижаклар түгіл, алар біздері бір түркім. Бижаклар арасында аларның үсіші шулай бұл физиологик түзіклендіру. Мұнда көрес тараққанай шулық дәрежеде. Репаратив түзіклендіру нешек бұларға мүмкін. Бұл хайвандар өзлерінің ағзаларын, бұл рәсімді көрсетілген, аяғын жоғалтса, аны башқа терісін алыштырған вақытта кері өстіреді. Ләкин бір тапқыр терісі алыштырғанда түгіл, бірнеше тапқыр. Бірінші алыштырғанда аның бәләкегіне аяғы келіп шығамына шынды. Енді қалған 3-4-5 тапқыр терісін алыштырғанда аның аяғы тұлысынша өсі. Ләкин әлбәтті бұталай білсәм, 2 құрт келіп шықмай. Ол өзінің нашы юғалтқан ағзаларын ғына кері үстірі алады. Бұталай кесен ол әлбәтті өле. Умыртқалар, мен айтуымша, бүтінісі де бұлай түзіклендірі алмайлар. Ләкин су жер хайванлары, қайбірлері аларының бүтінісі де түгіл, өзлерінің юғалтқан ағзаларын шулай өстіре алады. Эпиморфоз. Нәрсеке ол эпиморфоз? Эпиморфоз ол түзіклендіруінің бір түрі. Репаратив түзіклендіруінің. Анда ағзаны юғалту, һәм аны кері өстіру. Эпиморфоз деп аталады. Бұл суретте біз көреміз аксолотль деген құйрықлы су жер хайваны. Аның мына 2 аяғы кеселер. Бұл асқы рәсімді біз көреміз. Бір яғынан аның нервларын сақлап қалдыралар. Екінші яғында шушы жарақат орында аның нервін кесіп аталар. Шушы орында аның бір яқлап нерв сақланғанша аның аяғы өсе алап, екінші яқлап енді нерв болмағаш, ол шылай жарақаттан кері білән қаплана, и аяғы кері өсмей. Шушы орында нерв сақланса нәрсе болады. Бірінші мәлді аның шушы орны кері білән қапланып, мәмді бұлған тұқымалары торқала. Алар анда торқалғаннан соң редифференцировка барлыққа келе. Нәрсе деп айтайын мұнда. Көзәнәкләр шушы редифференцировка вақытында алар өзләріне программалары бар. Кем сүйекке әйләнәшәк, кем мускул болып үсәшәк. И редифференцировкадан соң аның аяғы толысынша уже кері түзеклендіреді. Түзелі. Құйрықсыз су жер хайванлары. Біз білеміз енді бақалар. Бақаның өзінің жоғалтқан ағзаларын, аяқларын кері түзеклендіру, аның неше яшма яки қартма болуына пари. Бәләкәй вақытта үзіп атсам аның аяғын үскенде, аның аяғы толысынша кері өсі. Біраз олырақ вақытта аны кессен, аның аяғы бәләкәйрәк бола. И уже қартайып өткенде ұлы бақаның аяғын кессен, олар өзін кері түзеклендірі алмайды. Әлбәтте, алар суда бәләкәй вақытында балыққа шығу вақытында, головастик болғанда,
алар үзләрен тулысынча кире төзекләндерә. Менә мондагы сурәттә эксперимент ясалган күренә. Головастикның баканың баласының койрыгын кисәләр, аның койрыгы кире үсеп чыга. Ләкин эпиморфоз төрле була. Эпиморфоз була киселгән агза үзен кире ничек булырга тиеш, шул килеш шулай дөрес иттереп үстерә. Бу гомоморфоз дип атала. Гомология. Нинди агза булган, шундый агза кире үсеп чыга. Ләкин һәр вакытта бу программа дөрес үтәлми, и кай вакытны бер агза урынына икенче агза үсеп чыгарга мөмкин. Мәсәлән, монда без күрәбез кәлтә еланын, гетероморфоз. Моның аягы киселеп атыла, ул аягын югалткан булай. Ул аягы урынына бер бармак үсеп чыккан дисәк була, или койрык шикелле бер. Менә монда безнең бөҗәкнең бер күзе кисеп аталар, монда баш мие дип әйтсәк була. Бер ягында күзе киселеп атыла и дөрес үсми. Бу ягыннан уже күз орнына аның икенче агзасы үсеп чыга, антеннасы. Шы дөрес үсмәү гетероморфоз. Ягъни бер агза орнына икенче агза үсү. Гетероморфоз и гомоморфоз орнына тагын гиперморфоз дигәне бар. Бу очракта агза дөрес кире төзекләндерә, ләкин аның күләме зурая. Бер агзаны кире үстерү орнына 3-4-5-6 агза үстерә. Монда без күрәбез бака. Баканың аягы киселгән була. Монда җәрәхәт орнына и икенче бәләкәй төрле аяк үстерә. Бака бер әйбәт улы аяк орнына. Монда без күрәбез кәлтә еланын. Шулай койрыгын югалта. Biz кайбер кәлтә еланнары үзләренең койрыкларын югалтканнан соң аны кире тулысынча төзекләндерә алалар. Ләкин монда бер койрык урынына безнең 3 койрык үсеп чыккан. Biz карадык умырткасыз хайваннар, умырткалы хайваннар, югарырак, эволюцион югарырак торган мезүче хайваннар или кушлар арасында репродуктив регенерация булырга мөмкин әлбәттә. Ләкин ул көчсезрәк. Менә монда күрсәтелгән тычканның кулагы, бу шулай эксперимент. Моның кулагын тишәләр и карыйлар. Кулагы бу очракта тиз кире үсә, бу очракта әкренрәк, но монда төрле матдәләр кулланып аны үстергәннәр. Безнең тәндә шулай ук репродуктив төзекләндерү булырга мөмкин. Без кулыбызны, аягыбызны югалтсак, аны кире үстерәбез, ләкин кайбер агзалар кире үсә алалар. Аның берсе бавыр. Бавыр ул үзен нык тиз вакытта кире югалткан урынын үстерә ала. Әлбәттә, аны киссәм, ул кире үзенең алдынгы булган кыяфәтенә кире кайта. И без беләбез, бавырны кисеп икенче кешегә утыртырга була. И ул вакытта син бавырны югалтмыйсың, аны кире төзекләндерәсең. Монда әйтик, донорның бавырына кисәләр бер өлешен. И берничә вакытта аның бавыры ничек булган, шул кыяфәткә кире кайта, үстерә булмаган дип. Моны бу өлешен реципиентка, чирле кешегә бавыры булмаган утырталар, и бу бавыр шулай ук кире бу кешедә яңадан үсеп чыга ала. Бу сурәттә без күрәбез, булан
қабырғаларын. Мында көрсетілген шулай түзеклендіру кіші. Бұл бұланға ауда аушы хұжым еткен. Бұл ұқ, шушы ұқләткеннен соң, бұл хайван 3-4 ел яшаған. Именно шушы 3-4 ел ішінде аның тәні шушы білән күрәшкен. Мұны сияқ өстіріп, өзінен изолировать етмекші болған. Бұл Америкада, Юта штатында табылған еді бұлан. Кішіге тұрағанда, біз бүтініміз білеміз, кішінің аяғы, қолы кесілсе, жарақатленсе, ол кері өзінен өсіп шықпайды. Ләкин, бізді бармақларны жоғалтсақ, бірінші фалангысы шушы орында. Ол өзі кері өсіп шыға ала. Ләкин, шуны айтырға керек, мына бұл үліші кесілсе, ол өсмей. Аны хирурглар, табиблар бірінші фаланғы орына кеселі, и ол өзінен кері өсіп шығарға мүмкін. Әлік, ұзған ғасырда 70-ші елларда мұны ялғыш бір малай шылай бармағы кесіліп бір табиб қалаға. Табиб мұны тегіп қойырға ұмытал. Біз білемізінде мұндай жарақат болғанда теріні тарталар да, и аны тегіп қоялар. Культя дегенде бір барлыққа келер. Бұл малайны бұл табиб негедір ұмытқан тегіп қойырға. И шул келіш жибарған. Бір арадан бұл малай кері түгеш, бұл табиб көрген, анын бармағы кері өскен. Ұзған ғасырда бұл яш балалардың жана шулай кері өсәді бұйлар, соңынан сын түрлі экспериментлар табибларының күзетуі бұлай эксперимент түгіл. Бұл кішілердің шошыл механизм ішлеп, шулай жоғалтқан бармақлары өсе ала. Ләкин де шушы бірінші фаланға өткілі. Бұл ясы суалшанар арасында мен сөйлеген планарийінде, сіз өзіңіз бөлінді курсын үшін шушы видеоматериалны ютубтан алдым. Мұнда шушы планарийны алар, мына қазір кеселер, кескелилер, сол білді. Өлмәлер. Оның қарбірсі шушы үліші өзін кері өстірен баршы. Күзлері, құйрығы, толысынша өздерін кері өстірәлер де ғайрым хайван болады. Тамам, сұрауларыңыз болса. 32 яшьлек бір қатанның яичнигін кесіп атылар, и вот сөріклеріне қоланып, имеш шул бір яичнигін қалған болған. Екіншісі имеш өскен, оны шаны болған ма? Мұнда сөйлеклерден түгіл, яичниклар өздерін кері түзеклендіре тұрған ағызар. Ну, шаны болады, Бауыр шекілі өзін кері өстіре алады. Так, екінші сұрау. Бар серия мәкалелер, аргументы недели, анда Зюганов, Зюгановтың адашы, шевеляне шу проблему білен. Қай бір әнді балықларының бір еллық қына өмірі болған. Вот шындай паразит тапқандар, жемчужницаны, ол теге рабраларына яушып, шул өмірін нече елға созған. То есть аның генетикасын әлденшік өзгерткен. Шул механизмны кімде текшерген, бәрін ол келіп шыққан. Асылы неден кебәрі? Жемчужницаны айы, ол бақақайлар, ол әкім-түкім шекілден. И ол бір өзінің бір стадиясында, ол стадиясын глахиди деп атала, ол балықларының как раз дәліне ябышып, шында паразит атат болады. Алар күзлері, жемчужницалар, нық ұзақ яшай алар, 100 ел яшайды. Онда шушы балыққа ябышып, недер молекулалар шығарып, ана бетінде ашарға интерген керек, шулай тұрып балықтың ғұмырын бәлки созады. Но екінші жақтан ол жемчужницаның глахиди,
ол һәр вакытта балыкта тормый. Ул бер арагына шулай паразит була, аннан төшеп аста инде бакакай булып яши башлый. Алар үзләре озак яшиләр. Механизмын тикшерткән Тикшерә алалар, мин бит инде бөтен биологияны белә алмыйм. суын бик кыйммәтле дип саталар. Бәлки әйтә алмасын. Кичә нәрсәләр файдаланып була шул регенерация буенча. Кешенең хәзер менә шул ничек төзекләндерү механизмнарын карап, инде органнарын, әгъзаларын, бармакларны, аякларны, кулларны үстермәкче булалар. Бу фантастика өлкәсендә. И тагын бар безнең орган әгъза эшләмәсә инде, почкалар, йөрәк, печень, аны донордан утыртырга туры килә. Гәрәк ул. Аның үзенең күзәнәкләреннән шулай итеп, шул әгъзаларны үстерсәң, ул аның күзәнәкләре булгач, ул аны үзенә ала. Донордан утыртылган һәр вакытта әйбәт эшләми. Ул торгация итә. Тәннең иммун системасы аның үзенә алмый. Ништем бер япон кешесе Нобель финалда шул теләсәнең күзәнәктән стволовыйны ясап торган булган. Бу шуның нәрсәләр файдага китермәгәннәр, бер инде мәгълүмат юк. Стволовой клеткалар буенча Япониядагы яшәүче Валик кеше. Onlar kullanıyorlar hayvan. Bu işkence ama tege bu çıkanlarını kahretse cihazlarla ile bunlarına sustaf. Yani kolay bir tanesi örneklendirgen bulan. Akışırken şuna işletirken kosmoska jiberge pişide neticesinin böyle Belki bu var. Mümkün mü sana? Sana pensando ainda, parmak spesifikasyon için şartlar kilidi o nesnen tros. Mesela mümkün gibi yani. Barmakla birinчиден. Телефондан И у меня два кайбер эшләр, этот как раз на шул тукмада натрий ионнарының күтәрергә кирәк. Баканың анда бар эшләр, галимнәр, экспериментлар. Баканың балалар бәләкәй булганда головастик. Койрыгын кисеп, ул койрыгы һәр вакытта кире төзекләндерелми. Менә шуны раз туз итсәм, кирүсә, бул натрий ионнары, шунда күләме күбәйгәннән соң, аның кире төзекләндерү шансы арта. Яны җәрәхәт урынын ябырга ярамый, кире үссен өчен. Ябып куйсаң, ул уже үсми. Тегеп куйсаң. Механизм активлаша, что ли, радикаллар, высоковалар. Шулай да, анда булган күрсәнәкләрне бүленергә ул натрий ионнары тәэсир итә. Ярый, уğraştığımız problemler çıkartıyoruz. Siz de Muğla'nın bizden uğraşmasak. Sizden de uğraşmak